Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада. Әлмәтнең бирешек алдында яшәүчеләр 120 агач утыртканнар. Үсемлекләр арасында алмагач, кенәфер, спирия. Лениногорск районы эшкуары махсус фермада гөмбә үстерә. Бизнесы кредитларсыз төзелгән. Әлмәтнең бирешек алдында 120 агач утыртканнар. Үсемлекләр арасында алмагач, кенәфер, спирия. Экология департаменты 1000 тәбәнәк агач сатып алган. Алар барсы да реконструкция программасы узган ишек алларында үсәчәк. Барлыгы шәһәрдә һәм районда шундый 36 территория бар. Ленин урамындағы 141-141-Б һәм 143-нче йортларда яшәүчеләрнең иртәсе ишек алларында агачлар утыртудан башланды. Яшелләндерү безнең ишек алды программасының бер өлеше. Әлмәтлеләрне үзеш һәм экология департаментлары хезмәткәрләре чакырды. Җирле активистлар оешмаларга ярдәмгә килде. Татьяна Куликова тәжрибәле бакчачы. 30 ел үз дачасында эшләгән. Ленин урамындагы йортка 20 ел элек күчеп килә. Төзекләндерүгә ярдәм итәргә мөмкин икәнен белгәч, читтә калмый. Хатын-кыз пенсияда, хәзер күп вакытын оныкларына багышлый. Алар белән бергә хатын-кыз агач утыртырга чыгам. Хочется, чтобы дети приучались труду. Балаларның эшкә өйрәнүләрен телибез, һәм алар үз куллары белән төзекләндергәннәрен белсеннәр өчен. Алар киләчәктә дә монда яшәрләр дип өметләнәбез. Тормош юлы озын. Җирле халык 120-ләп алма, кенәфер һәм спирия үсентеләре утырткан. Людмила Сакс Әлмәткә 9 ел элек күченгән, моңа кадәр ул төньякта яшәгән. Людмила Кузьминична сүзләренчә, Татарстанда климат җылырак, әмма һава дымлылыгы аркасында салкыннарны кичерү катлаулырак. Аның туған жерінде яшілік көп түгіл, әтерәзе түбінде хар вақыт матур бақша көресі келейді. У нас там на севере не было такого, так сказать. Біздің түньяқта өсімліклер әлі не болмады, әмінде өсімліклерінің болуын тілейм. Экология департаментында бұ күзді түбәнәк өсімліклер ұтыртылашағы турында хәбәр еттілер. Мүңләп алмағаш кенәфер спирия үсінтәләрі сатып алынған. Төзекләндіру программасы узған барлық ишігалларын яшелләндіру планлаштырыла. Узған жәйдә шәһәрдә һәм районда 36 йорт яңа территориясы яңартылған. Маяковский урамындағы 69-нче йортта яшәүчеләр дә үз ишігалларын яшелләндерергә теләделәр. Олар спирия үсентәләре олу өчен экология һәм төзекләндерү департаментына мөрәҗәгать иттеләр. Моннан тыш инициативалы шәһәр халкы кенәфер һәм алмагач сатып алган. Кичә кич белән алар үз ишек алдын матурладылар. Әгәр дә сезнең дә агачлар утыртырга теләгегез булса, үсентеләр өчен экология департаментына экранда күрсәтелгән номер буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Бизнесы кредитларсыз төзелгән. Лениногорск районы эшкуары махсус фермада гөмбә үстерә. Ират җитештерүне киңәйтергә планлаштыра. Продукты ихтияж зур шәһәрләрдә, Казанда, Самарада, Уфада да бар. Кертелгән акчаның бер өлешен кире кайтарырга мөмкин. Бу хакта ул район башлыгы белән очрашуда белде. Элек Бубинада яғылуқ станциясы болған, хазір гүмбә фермасы. Юрий Илюхин оны 3 ел элек төзей башлаған. Гүмбәнің бірінші оңышы ел ярымнан соң бола. Яңа бизнесқа біргенә кредит алмауы білән ғұрырлана. Гүмбә мінә шундай блокларда өстірілә. Қатты су арқасында қой вақыт суғару системасы тула. Проблеманы Юрий интернеттағы мәғлүмәт ярдәмендә үзі хәл итә. Яшмәкәр башқа қиынлықлар белән дә ұшырашқан. Тут с поставщиками мицелий, вот эти семян, тоже нестабильность. Вот купил я одних, на, скажем, тонну на 100 тысяч рублей, а он не взошел, и все, понимаете. То есть, а свет, электричество, затраты идут, а урожая нету, соответственно, убытки нет. Сейчас вот это все, как говорится, все эти моменты учитываются, усваиваются, чтобы уже работа шла бесперебойно. Төбәктә гөмбә куллану культурасы әле өлгермәгәнде Юрий. Зур шәһәрләрдә Казанда, Самарада, Уфада ихтияж бар. Җитештерүне киңәйтергә планлаштыра. Җиһазларга гына гөмбәче 15 миллион сум сарыф иткән. Әлеге акчаларның бер өлешен республика программасы ярдәмендә кайтарып булуы турында ул район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Гырфанов белән очрашуда белгән. Я вот запросил, мне надо 150 киловатт электроэнергии.
за то, что мне насчитали 800 тысяч, они ничего, они узел учета ставят, а мне получается за каждый киловатт, это в том году было, 4200 рублей я за отбор мощности должен был. За что? Вот они как хотят развиваться. Ике сағат шамасы ішмәкерлер сұраулар берділер, идеялар тәқдим еттілер, проблемалар түрлі, әмі осылы бір, бизнес үсерге хам район иқтисадына үліш күртірге әзір, солым тошламалары түбән процентлы микрозайымнар, электр энергиясына шығымнарыны қоплау, сәнағат паркларында ұтышлы шартларда биналарыны арендылау мүмкінлігі хам башқалар, ішмәкерлерге ердәм итінің түрлі шаралары бар. Хәзер аларны уңайлы онлайн форматта рәсмиләштерергә мөмкин. Лениногорск районында 2000-гә якын кеше һәм урта бизнес субъекты бар. Күпчелек өлеше күпләп ваклап сатуга туры килә, аның әйләнеше кимегән. Авыл хуҗалыгында һәм гомуми туклану челтәрләрдә дә шундый ук тенденция. Эшкәртү производствосында, төзелештә һәм транспортлыуда зур булмаган үзеш күзәтелә. Әлмәтте 13 адрес бойынша контейнер майданчыклары яңартылды. Негізләріні әзірлеу һәм урнаштыру бойынша эшләр башқарылды. Төзекләндіруге жерлі бюджеттан 12 миллион сумға яқын оқша бүліп берілген. Барлығы 45 контейнер майданчығы өзгәртілді. Зәйлеләр фронтқа гуманитар ярдәм әзірлеулерін дауам итәләр. Шәһәрде ярдәм шараларын қабул итеп, туплаушы махсус урыннар эшли. Жерле халық нишек булдыра ала, шулай ярдәм кулын сузырға тырыша. Шықмай ауылында акоп шәмнәре ясыйлар. Бу шәмнәр аларға жылытсын аларына, ярдәм итсін аларға, яраппым, алда қыш. Бик суық була. Шәм жылысы һәр солдатны жылытсын. Шундый теләк белән Шыкмай халкы хәрбиләр өчен акоп шәмнәре әзерли. Авылның абый апалары мәдәният йортына җыелып, 2 көн эчендә 600-дән артык шәм ясарга өлгергәннәр. Монда килүчеләр безнең авылдан гына да түгел. Кайтканнар да килә. Ярдәм итә безнең именно шушы авылдан чыккан, шәһәрдә яшәгән барса дагын. Мәктәптән кайткан укучы балаларыбыз килә. Без иртәнге 9-га киләбез. Обедтан соң тагын киләбез. Эш биткәч, икенче эшкә алынабыз. Алла бирса, менә маскировочный сетләр ясарга дип уйлап торабыз. Мәдәният йорты айрым бер цехны хәтерләтә. Һәр кемнең үз эше. Калай банкаларны чистартып, эшенә катыргылар тутыралар. Кагазны үлчәп, кисеп торуның да җаваплы кешеләре бар. Минем ярдәмем алгы сызыкта булганнарга кирәк дигән уй белән эш итә һәр кем. Картонканы теләсәң, җыярга ярамый. Аның берсе сөтуры, икенчесе әз генә хабызыр өчен түбәләп калдырылган. Ул арада плите өстендә парафин эри тора. Аның да үз тәртибе бар. Парафинны эритергә куябыз хәзер. Эри. Бу алдан куйганы инде эриде. Менә шушы хәлгә килә. Сыйык хәлгә килә. Шәм ясауны мәрхүм Назым абый Минхажев башлап җибәрә. Хәзер шыкмайлылар бик теләп аның эшен дәвам итә. 2 ел эчендә 2000-гә якын шәм әзерләүләре бары тик мактауга һәм рәхмәткә лаек. Өлкәннәргә йөр, мәктәп укучылары әбиләренә ялга кайткан балалар да кушыла. Алар да кичкенәдән илебез киләчәген кайгыртып үсә. Гасимә Мингалимованың Чаллыдан кайткан оныгына кадәр акоп шәме ясарга өйрәнгән. Ашарга кайткач, оныгыма сөйлим инде, улым, мин әйтәм, без шулай-шулай шәмнәр ясыйбыз дим инде, сугыша торган абыйларга дим инде, аларның бит носкиларын киптергә кирәк. Әбием, нишләп миңа да әйтмәдең дим, мин дә чыккан булыр идем ди инде. Шуннан соң ул миңа йөреп чыкты абиттан соң. Шыкмай халкы ир-егетләр без ватан сагына баскан көннән алып актив ярдәм күрсәтүчеләр рәтендә авылның мәрхәмәтле кешеләре акчалата да булыша, хәрбиләргә кирәк яракларны да һәр вакыт мулдан әзерләп җибәрә. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Зәй юлчылары кышка әзерләнәләр. 2000 тонна тоз һәм 5000 тонна ком сатып алынган инде. Техника паркы да яңартыла. 17 машина шәһәр урамнарыннан кар җыештырачак. Шул исәптән 2 яңа МТЗ тракторы. Тикшерү күрсәткәнчә, барлык техника 100%-ка әзер. Кышка ерак калмады. Димәк, кар җыю техникасын әзерләүгә аерым игътибар бирергә кирәк. 418 километр юл, Зәй автомобиль юллары идарәсе җаваплылыгы зонасы. Юл төзүчеләрнең бурычы кышкы чорда карны вакытында җыеп алу. Будет чисто, никаких заторов, и чтобы наше население, люди, знаете, не чувствовали, что где-то заметено и не было риска срыва там кому-то на работу и других моментов. Кышкы чорда шәһәрдә һәм районда уңайлы шартлар булсын өчен әзерлек эшләре башкарылды. Вот по нашей просьбе тоже каждый год укрепляется.
Вот новый шникаротор приобрели. В прошлом году на базе Урала новый шникаротор приобретали. К концу года вот обещают, может быть, одну-две ХДМки добавится. Шахар урамнарын кордан чистартуга бу сезонда 17 биримлик техника жалеп ителешек. Олар орасында 2 яңа МТЗ тракторы бар. Хизметкерлер штаты шулай ук тулыландырылган. Сотрудники все достойные, хорошие. Прошли с ними не одну зиму, тем более прошли предыдущую зиму, которая была очень снежная, но никаких коллапсов мы не допустили. Келесі қыш нинди булыр, әлігі белгілі түгіл. Әмі шунысы ошы, қор жиушыларыны дүріс әзірлеу, қор буранларының нәтижелерін кеметірге, хам вақытында қор жиуны тәямен етірге мүмкінлік берешек. Текшіру көрсеткенше, барлық техника қышқа 100%-ға әзір. Тоғы да көбірек яңалықлар хам топшырулар білен біздің сайтта таныша аласыз. Біз социал шилтерлерді де бар. Хабарлар юллағыз. Бұңға мінашулар. Мен сізнің білен сау болашам. Исен, имин болығыз.